Быйыл инде без бер төркем артистлар җыйналып, яңалык эшләдек дияргә кирәк. Әле татар эстрадасында беренче тапкыр мондай бер булган юк иде. Без беренче тапкыр музыкаль комедия спектакль куйдык. Һәм Аллага шөкер, менә бүгенге көндә инде филармониядә 50нче спектакль куябыз, Аллага тапшырып бүген. Һәм әйтергә кирәк, халыкка бик ошый. Элек-электән бит инде менә Сарапа Садыкова заманнарыннан халык бик яратты музыкаль спектакльләр. Һәм инде без үзебез күрәбез, авылларда, шәһәрләрдә йөрибез, халык бик яратып кабул итә. Һәм бу спектакльдә катнаша безнең 8 кеше. Татарстанның атказанган артистлары Рәсим Низамов, Лилия Муллагалиева, мин Азат Фазлыев һәм шулар белән бер рәттән безнең сүз остазыбыз Фәнил Мөбаракҗанов һәм инде бүгенге көндә Институт культурада укый торган талантлы кызларыбыз Индира Гайфуллина һәм Гүзәлия Хөснетдинова һәм инде шулай ук театраль факультетны бетергән Илдар Ахмадуллин. Менә біз 8 кеше, 4 кыз, 4 егет, шундый спектакль булдырырга булдык. Һәм әлбәттә инде бу махсус безнең өчен язылган әсәр буенча куела. Аны безгә Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Равшан Шәриф куйды. Һәм бу әсәрнең исеме Мәхәббәт, Кәҗә һәм башкалар дип атала.